Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Чаллыда коронавирус курбаннары тагын бер кешегә артты. Тәүлек ичендә республикада 35 яңа очрак теркәлгән. Сак булыгыз, еланнар. Эссе һава торышы шуышучыларның үз-үзләрен тотышына йогынты ясый. Еланнардан ничек сакланырга? Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Чаллыда бу бәйрәмне ничек билгеләделәр? Эльвина Андрова сюжетында. Татарстанда тәүлек ичендә коронавирус белән зарарлануның 35 яңа очрагы ачыкланган. Пандемия башланганнан бирле республикада 4858 кеше COVID-19 белән йогышланды. Бу вакыт эчендә 3705 кеше сәламәтләнгән, шул исәптән 66-сы узган тәүлектә. Чаллыда 8 июль көнне бу диагноз тагын бер кешедә расланды. Шулай итеп барлыгы 748 шәһәрдәшебез коронавирус белән зарарланган. Чаллыда безнең ишек алды программасы буенча 2020 елда 131 йорт яны территориясын төзекләндерәчәкләр. Тормышка ашыру вакыты 3 елдан 5 елга кадәр озайтылуга карамастан эшләр тулы көченә башкарыла. Комплексты төзекләндерү эшләренә юлларны, булган тротуарларны асфальтлау, яңаларын булдыру, эскәмияләр һәм чүп савытлары, уен комплекслары урнаштыру, тышкы яктыртуны ремонтлау, каты көнкүреш калдыклары өчен мәйданчыклар урнаштыру керә. Тулайым алганда Татарстан буенча 2020 елда 1084 ишек алды тәртипкә китереләчәк. Хәзерге вакытта төзелеш эшләре Татарстанның 427 йорт яны территориясендә бара инде. Шулай ук татарстанлылар төзелеш эшләренең барышын контрольдә тота алсын өчен халык белән килештерелгән һәм иҗтимагый фикер алышулар стадиясын узган территорияләрне төзекләндерү проектлары да басылып чыкты. Эшләр башланырга 3 көн кала, һәр ишек алдында төзелеш планы белән объект паспорты урнаштырыла. Заключаются договоры со всеми подрядчиками, они имеют гарантийное обязательство, и в том случае, если на этапе приемки какие-то скрытые работы не будут выявлены, что они выполнены некачественно, в любом случае есть гарантийный срок, в рамках которого все эти виды работ должны будут быть выполнены в соответствии с требованиями, и если будут какие-то нарушения выявлены уже на этапе эксплуатации, все они будут устраняться в соответствии с гарантийными обязательствами. 2019 елда безнең ишек алды масштаблы программасын Рөстәм Миңнеханов башлап җибәрде. 5 ел эчендә Татарстанда 6775 ишек алды төзекләндереләчәк. Бу 2014 елга кадәр төзелгән республикада гамәлгә ашырыла торган ишек алды территорияләрен ремонтлау программалары буенча ремонтланмаган барлык күпфатирлы йортларның территорияләре. Татарстан буенча 8 июльдән 5 июльгә кадәр урманнарда югары янгын куркынычы саклана. Бу хакта республиканың гидрометеорология үзәге хәбәр итә. Республика синоптиклары янгын куркынычының 4-нче классы куелу сәбәпле янә шторм кисәтү игълан иттеләр. Татарстан урман хуҗалыгы министрлыгы үз чиратында аномаль эсселек килү сәбәпле урманда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен төгәл үтәүне сорый. Урманнарда яки янәшәсендә янгын күргән очракта 8 800 194 00 һәм 8 843 221 37 95 телефоннары буенча мөрәҗәгать итәргә кирәк. Татарстанда кызу һәм бөркү һава торышы көтелә. Бу хакта Татарстан Республикасы гидрометеорология үзәге матбугат хезмәте хәбәр итә. Республикада алмашынучан болытлы һава булачак. Явым-төшем көтелми. Көньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил көтелә. Төнге сәгатьләрдә 18-дән 23 градуска кадәр җылы булачак. Көндез һава температурасы +32, +37 градуска кадәр җитәчәк. Җомга көнне исә һава температурасы 34 градуска күтәрелү көтелә. Көн дәвамында яшенле яңгыр булуы ихтимал. Татарстанда йыланнар активлашты. Белгечләр моны эссе һава торышы белән бәйли. Республикада йылан чагының 4 очрагы теркәлгән. Йыланнар һөҗүменнән ничек сакланырга һәм тешләгән очракта нәрсә эшләргә? Тулырак Лилия Гатина сюжетында. Зинаида Кузьминична 45 елдан артык орман җиләкләре һәм файдалы үләннәр җыю белән шөгыльләнә. Җәйге сезон башлану белән шәһәрдәшебез көн саен урманга йөри. Ул күп төрле йыланнар очраткан, әмма алардан курыкмыйм ди, чөнки ул үзеңне тоту кагыйдәләрен белә. Если не трогают, то они не укусят, они так и будут лежать. Да что есть, то я одеваю. Вот что на мне. То есть не боитесь? Нет, не боюсь, я ж в сапогах резиновых.
Йыланнарның активлашуы ісі хауа тұрышы белән бәйле ди белгечләр. Йыланнар җылы яратучылар. Алар гадәттә иртән һәм кичен аулыйлар. Безнең урманнарда 3 төрен очратып була. Кара йылан, тузбаш һәм бакыр йылан. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, безнең җирлектә кара йылан гына агулы. Белгечләр урманга чыкканда саклык чараларын үтәргә һәм ябык кием кияргә киңәш итә. Если встретишь где-то змею в лесу, чаще всего это будет уж. Но если даже гадюка, то сильно бояться не надо, потому что гадюка даже, она животное пугливое и чаще всего при виде человека убегает, сразу убегает. Но если же гадюку сильно потревожить, палкой пошевелить или случайно наступить, тогда может укусить. Гадәттә йылан кулны яки аякны чага. Бу сезонда Татарстанда йылан тешләүнең 4 очрагы теркәлгән. Шуларның икесе Чаллы хастаханәсендә дәвалана. Разумеется, укус змеи всегда опасен. Основная проблема, которую вызывает яд в нашем организме, это нарушение свертываемости крови. То есть, если кровь у здорового человека постоянно находится в жидком состоянии, то кровь у пациента, который укушен змеей, она имеет тенденцию к образованию тромбов, то есть к повышенной свертываемости крови. Кара йыланның агуы кан тамырларының җитди ялкынсынуына китерергә мөмкин. Тешләгәндә көчле шиш барлыкка килә, температура күтәрелә, көчсезлек һәм кан басымы төшүе күзәтелә. Медицина учреждениесендә вакытында мөрәҗәгать итмәгәндә инсульт яки инфаркт булуы мөмкин. Бик сирәк очракларда паралич яки үлем күзәтелә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. 8 июль гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Бу бәйрәм кенәз Петр һәм аның хатыны Февронияны искә алу көненә башланган. Чаллы тантаналар сарайында бу көнне 6 парны, тагын 2сен өйләренә барып кытладылар. Тантанада шәһәр мэры Наил Мәхдиев катнашты. Ул парларга мәхәббәт һәм тугрылык өчен медален тапшырды. Тулырак мәгълүмат хезмәттәшем Эльвина Андрова материалында. Вы, безусловно, золотой фонд города Набережные Челны, нашей республики и нашей страны. Это на самом деле так. Поэтому мы вами гордимся, мы вас любим, мы вас уважаем и вместе будем работать. Тантанага чакырылган парлар арасында Вәлиевлар үрнәк гаиләләрнең берсе. Риф абый 28 ел төзелеш өлкәсендә эшли, аннан шәһәрнең идарәче компанияләренең берсен җитәкли. Фәүзия апа хезмәт сөючән шәфкать туташы, өйдә иң яхшы әни һәм хатын. Алар 3 кыз үстергәннәр. Хәзер 6 унлык тәрбиялиләр. Күңелле пар үз энергетикасы белән тирә-юньдәгеләрне җәлеп итә. Biz Fevziya ханым белән 43 ел бергә яшибез. Гаиләбез бик зур, бергә җыелышып, мунчалар керә башласак, төннәр буе мунча керәбез. 17 кеше, 17 семьябыз 17гә тула. Әмнә Илшат белән Фирүзәгә тату гаилә серләренә төшенәсе әле. Аларның язылышу датасы гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә туры килде. Көнен махсус сайламадык диләр. Пар 2 ел ярым элек танышкан. Мөнәсәбәтләрне сынап карагач, гаилә корырга карар кылганнар. Ялгыш кына килеп чыкты, бу көнгә килеп чыгу. 2 ел бергә инде. Туган көндә танышкан идек, үземнең якындысының туган көндә. 2 ел ярым бергә шул 22 февраль никах көне булды безнең. Бәйрәмнең тарихы еракка китсә дә, аны күптән түгел генә билгеләп үтә башладылар. Халык тарафыннан яратып кабул ителгән көн илдәге гаилә институты системасын ныгыту, гаилә кыйммәтләренә карата яшь буында хөрмәт, ихтирам уяту максатыннан билгеләп үтелә. Эльвина Андрова, Сергей Кищенко, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф. Рустикс Детейлинг. Наномойка, жидкое стекло, полировка фар и кузова, химчистка, удаление царапин, нанокерамика. Телефон 783 201. Телефон 783 001.